Хәерле сәгатьтә мөхтәрәм тамашачылар. Исәнмесез, халык иҗатын, музыка һәм музыка уен коралларын яратучылар. Без менә шушындый идәге форматтагы килеш музыка уен кораллары белән танышуны дәвам итәбез. Һәм бүген чыннан да бик кызыклы музыка уен коралы. Ул музыка уен коралы чыгышы белән безнең яклардан түгел, ерак океан якларыннан килгән безгә. Һәм дә инде безнең Рәсәйдәге һәм Татарстандагы музыкантлар аны бик яратып алалар һәм уйныйлар, дуслар. Бу уен коралы инглизчә атала Rainstick дип. Тәрҗемә әйткәндә бу була яңгыр таягы, яңгыр көпшәсе, русча әйткәндә музыка дождя, палка дождя, флейта дождя дип әйтәләр мондай уен корал. Әйдәгез күрсәтим бу уен коралын. Дуслар, менә күрәсезме? Менә чыннан да менә шундый озын таяк, менә ул озын таяк. Ни өчен яңгыр көпшәсе дип атыйлар? Чөнки ул чыннан да яңгырга охшаткан тавышлар чыгара. Әйдәгез тыңлап китик әле. Менә шулай итеп аны аударгач һәм дә әйләндергәч, менә шундый бик кызыклы яңгырга охшаш тавышлар чыгара. Уен коралы. Кызыклы бит, әйбәт. Бу уен коралы бигрәк тә релакс салоннарында кулланыла, музыкантлар кулланалар, этник музыкантлар кулланалар, дуслар. Әйдәгез сөйләп китим, нәрсәдән ясала соң мондай уен коралы? Һәрбер халык янәшәдә булган материалдан ясый, үсемлекләрдән, үләннәрдән ясый. Безнең урманнарда, болыннарда нинди үлән үсә соң, дуслар? Ничек уйлыйсыз? Әйе, бәлки дөрес әйткәнсездер, безнең шундый үлән бар, балтырган исемле. Балтырган үләннәре төрлеләре була, кечкенәрәкләре, зурраклары. Менә шушы балтырганның иң зурыннан ясала, дуслар, уен коралы. Иң калыныннан һәм иң озыныннан. Русча тәрҗемә әйткәндә борщевик. Әйе, дуслар, менә шундый бер вариант, менә минем артта күрәсез, тагын бер вариант. Аны төрле итеп бизәргә була. Аны менә тагын бер күрәсез, ерактарак тагын бер уен коралы. Аны остаханәләрдә төрле мастерлар, осталар үзенчәлекле кызыклы итеп ясыйлар. Һәм дә инде моны кулланырга була интерьер эчендә. Бу менә күрәсез стеналарны, төрле йортларны бизәп торырга мөмкин, дуслар. Аннан соң бу яңгыр көпшәсеннән башка музыкантлар шундый уен коралларын да ясарга мөмкин. Менә күрәсез сез, дуслар, бу уен коралы үз яңгырашлы уен коралы. Аны музыкантлар шейкер дип йөртә. Шундый бәрмә уен коралы. Мондый вариантта булырга мөмкин һәм менә мондый калын вариантта булырга мөмкин. Күрәсезме? Нинди калын балтырган, дуслар. Әйдәгез инде хәзер шушы уен кораллары ярдәмендә музыкада тыңлап китик.
Халык иҗатында шундый акыллы юллар бар. Үткәнен белмәгән халыкның киләчәге юк. Әйдәгез, дуслар, үткәнне барлыйк, саклыйк һәм киләсе буынга тапшырыйк. Киләсе очрашуларга кадәр.